Ayrılıp turgan тавışı bilen, özünün batırlığı bilen, katlaulu siyasi yıllarda kayada bir pişmakta uttırmagan hem meydanlarga özünün jırı bilen, halka arasına köküregi bilen çıkkan jırçılarımızın birisi. Ул айрым bir басқышта басып тұра тұрған, hem айрым ижатлы, айрым қызықлы, hem қызғанышлы да трагик кетіп баруы білен. Ул исән, ул тере, ул безнең арабызда. Ул андый кешеләр үлми, андый кешеләр мәңге яшиләр. Алар халык күңелендә яшиләр, алар тарихта яшиләр, алар безнең балаларыбызның хәтерендә яшиләр. Хәтер бетмәсә, милләт яши. Ул татар җыр сәнгатенең өлгесе иде. Бу җыр буенча, сәнгать буенча, ә инде аның милләткә иң кирәкле эшләгән эше ул көрәшче иде. Ул ирек мәйданнары тоткан җырчы. Ком буранын туздырабыз, урамнардан узабыз. Ком буранын туздырабыз, урамнардан узабыз. Ай узабыз, ягыл узабыз, якты юллар сызабыз. Вәсирәнең шын мәгънәсендә милли җанлы кеше булуын мин инде монда Гөлзада әйтеп үтте. Тагын бер тапкыр кабатлап әйтәсем килә. Ул менә сәнгатьтә эшләгән берничә кеше, безнең филармонияларда эшләгән берничә кеше шул мәйданга чыгып, халыкның мәнфәгатьләрен яклап, алар өчен тырышып, алар өчен сүз әйтеп, шул мәгънәле җырлар җырлап, әлдә Кымбуран, әлдә хәтерлим ишеттем аны үзем дә, шундый кешеләрнең берсе.